Дәресебезнең практикалешенә күчик. Беренче бирем. Сорауга җавап бирегез. Дөрес. Җавапларыгызны гомумиләштереп, киләсе фикерләргә тукталырга була. Беренчедән, әлеге үсемлекләр кеше өчен ризык булып тора. Мәсәлән, яшелчәләр, җиләк-җимеш, май, икмәк культуралары. Аларны шулай ук сәнәгатьтә чимал буларак кулланалар. Мәсәлән, җитен, мамык, шикәр чөгендере. Авыл хуҗалыгы хайваннары өчен азык. Мәсәлән, азык чөгендере яки турнепс. Декоратив әһәмият һәм дару үләннәре. Икенче бирем. Бу нинди үсемлек? Әлеге үсемлеккә багышлап 20-нче гасыр башында Франциядә бәйрәмнәр уздырганнар һәм хәтта Чайковский аңа үз әсәрен багышлый. Икенче сорау. Риваяткә шансак, Алла бар тереклеккә якшәмбе көнне ял итәргә буйыра. Әмма бал кортлары бу буйрыкны үтәми. Шуңа да алар бу үсемлекнең нектарын эчми. Бу үсемлекне бары тик төкле туралар гына сиркәләндерә. Өченче сорау. Әлеге чәчәк инкыйлаб символы булып сайланган. Дөрес җаваплар: энҗе чәчәк, тукранбаш, канафир. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрдә хаталарны табыгыз һәм төзәтегез. Җавап. Чәчәкле үсемлекләр югары төзелешле үсемлекләр. Аларның чәчәкләре ырлыклы җимешләре була. Чәчәкле үсемлекләрнең төрле формалары бар. Бу 1 еллык, 2 еллык һәм күп еллык үсемлекләр. Чәчәкле үсемлекләрне икенче төрле ябык ырлыклы дип атыйлар. Бу үсемлекләрнең эволюцион күзлектән иң яшь һәм күп санлы төркеме. Дүртенче бирем. Уйлап карагыз. Ни өчен кыр үләннәре саклауга мохтаҗ? Җавап. Күпчелек кыр үләннәре, мәсәлән, ромашка, кыңгырау чәчәк яки сары мәтрүшкә күп еллыклар. Шуңа да алар 1 ел эчендә ырлык биреп үсеп җитешә алмый. Моңа озак вакытлар һәм уңайлы шартлар кирәк була. Чәчәкләрне үзеп, без аларны ырлыклары өлгерүдән мәхрүм итәбез. 5нче бирем. Чәчәкле үсемлекләрнең бирелгән исемлектәге органнарын рәсемнең билгеләмәләре итеп урнаштырыгыз. Бик әйбәт. Үсемлекләрнең органнарын тирәнтен өйрәнүгә без киләсе дәресләребезне багышларбыз. Күпчелек үсемлекләр саклауга, игътибарга мохтаҗ. Шуңа да аларны өзмичә, үсеп утырган матурлыгына сокланырга күнегик. Матур чәчәкләрне фотога төшерергә өйрәник. Киләсе очрашуларга кадәр.